Татар халкының, гомумән бөтен халыкларның үзләренең символлары бар. Символның нинди генә юк. Я ул флаг рәвешендә була, я ул рәсми рәвештә була, я кемдер аны мәҗбүр итеп, һәм ул бик вакытлы гына була. Менә Тукай гомерлек, чөнки үзен белә башлаганнан, тел ашаганнан бирле бала Тукай шигырен укый. Һәм ул аны яратып укый. Менә шуннан башлана Тукайның гомере. Аннан соң мәктәптә, югары уку йортында ул инде нинди иҗат турында, нинди әдәбият, кайсы чор турында сөйләсәк тә Тукайдан башка сөйләп булмый. Ул күрәсең шундый җирлек калдырган. Һәм ул Тукай халыкның гомерен узайтып калдырган, матурлап калдырган, байытып калдырган Тукай ул. Аның шигырьләрендәге мәгънәләрне без әле тора аңларбыз. Чөнки менә гарәп теле турында шулай диләр. Бер сүзнең мәгънәләре бик күп. Тукай шигыре нәкъ шулай. Бик күп мәгънәле. Һәм без аңа үзебезнең акылны, үзебезнең фикерне кушып, өстәй барабыз, байыта барабыз. Рәхмәт сезгә.